Xayrli kech do'stlar. Birinchi Tatar Music'la EPP premyerasi oldidan uyushtirilgan tur efirlarimizni davom ettiramiz. Biz әлегенә Дилә Нигъмәтуллина белән аралаштык. Күп кенә серләрне шулай ук ул шиште. Тур эфирга көтеп калабыз Илшат Рахимбайны. Бу фильмның режиссеры. Яшь егет, космический егет дип әйттеләр аны. Тур эфирда аны көтеп калабыз. Илшат, син безне ишетсәң, күрсәң, стать гостемга булса аласың. Режиссерлыгга әлбәттә иң күп сораулар була. Һәм мин уйлыйм, сезнең өчен дә бу кызык булачак, чөнки фильмны карагач, сез әлеге детальләргә игътибар итәргә тырышырсыз. Илшат. Хәерле кич дуслар, әйдәгез җыела торыгыз. Илшатны туры эфирга көтәбез. Инде белү 12 ноябрьдән EPP мюзиклын була экраннарда. Сәлам, Илшат. Сәлам. Илшат, сәлам. Син безне ишетәсеңме? Хәерле кичләр, бик шатбыз сине күрергә, ишетергә. Сәлам. Беренчедән рәхмәт тур эфирга чыгуңа. Сәлам дуслар, барыгызга да сәлам. Белүемчә, син хәзер эштән соң, шулай ук съемкадан соң безнең белән тур эфирга чыгасың, шулаймы? Все, булды. Съемка процессы бара, шулаймы? Да. Әлегә сорауларыгызны Сәлам. җибәрә аласыз. Безнең съемка бар әйберсен әйткәндә, шуның өчен мин сезнең белән чыктым. Тур эфир. Давай. Хәзер 10 секунд. Ну все, 10 секунд реально есть. 5 часов извлекали. 5 часов извлекали. Нәрсә төшерәсез, Илшат? Хәзер. 5 часов. В общем, без төшерәбез бер секретный ролик. Он турында безгә сөйләргә ярамый, но монда без сезгә күрсәтә алабыз кичкенә генә процесс. Монда безнең Альфред монда. Альфред оператор. Безнең EPP фильмында булган команданың яртысы белән без бүген җыелдык. Бер кызыклы ролик төшерергә, дөресен әйткәндә. Менә монда безнең Илшат, күрсәт әле безгә әлеге кешеләрне таныштыр. Менә Әлфия безнең звукорежиссер, ул безнең белән EPP фильмында. Сәмсез. Бик шат безнең йөзеңне күргәч, чөнки минем нәкъ шуның буенча соравым да бар иде. Кадр арты йолдызлары белән таныштыру хакында. Шуннан башлыйк әле. Әйдә, бераз таныштыр, сөйлә хезмәттәшләрең хакында, Илшат. Әлфия үзеннән колагыбыз дип әйтергә була инде. Колагыбыз Юра белән бергә алар бөтен музыканың, киноның тавышын ясадылар, музыкасын ясадылар. Һәм һәрбер кеше турында бәлки кичкенә генә кызык хикәя сөйләргәдер. Съемка вакытында Әлфия шуның кадәр күп колагыннан наушникны салмыйча торды. Бер көнне нидән колагына кигән килеш, аның битен микрофоны бар. Микрофонның тавышы микрофонының эченә керде. Өчеп йөри торган вертолет тавышы, ел вертолет тавышын бал корты дип буйлап байтырып куа башлады бер көнне. Шуның хәллек аның башы китә башлады съемкаларда тавышлардан. Шундый мә тырыш кыз булып чыкты. Да, монда безнең монда ут куйышы бар, ул бик уялчан һәм урыс. Уялчан урыс. Уялчан урыс егетенең исеме бармы, Илшат? Сәламнәр җибәрәбез аңа да. Никита безнең здравствуйте. Да, егетебез. Здравствуйте, добрый вечер. Добрый вечер, да. Познакомиться и как раз хотим показать героев за кадром, кто делал фильм EPP. Фамилиясын да әйтергә кирәктер, Илшат.
Никита Щенников, Афипе. Замечательно. Да. Танышуга, тагын кемнәр бар? Һәр кешегә Никитага тоже. мизгелләрне сөйлим дидең, тыңлыйм. Бу безнең инде мәшһүр операторыбыз Альфред, безнең белән бергә бу комедияны ясаган. Миңа калса Альфредның күзләре һәм куллары һәм аяклары булмаса, гомумән бу фильм шундый дәрәҗәдә килеп чыкмас иде, төгәл әйтә алам. Аның тырышлыгы белән, аның менә шундый теге заманча аппаратура белән эшләве, аның ничектер бу һәр кызны матур итеп күрсәтергә тырышуы бик күп йогынты ясады. То есть ул бершәр сәгать мәсәлән тырышып, теге инде ачушыкка да карамастан, акча юкка да карамастан һәр кызны матур итеп күрсәтергә тырышты. Мин белән бу кызлар өчен, синең өчен дә бик мөһим кадрда матур булып күренү. Һәм бу кадрда без бик тырыштык, шулай итеп егетләрне матур итеп күрсәтергә. Рәхмәт, Альфред. Якында тагын кемнәр бар? Альфред дип истә калдырырбыз без аны. Альфред Марванов. Нәрсәсен истә калдырдыңмы? Мен әйтәм, без мәшһүр Альфред дип истә калдырырбыз аны. Мәшһүр Альфред, да. Без монда ролик төшереп бетереп маташайдык. Давай на пакшот сделаем. Закрытый. Дверь закрывается и появляется календарь. Сейчас я пишу. Дуслар, хәтта уйларга була, без махсус Илшат белән сөйләшкәнбез. Илшат монда режиссер булып кылана, бөтенесен күрсәтә. Постановочный кебек килеп чыкты. Шунлыкта исә бу алай түгел. Илшат эшен бетергә менә әле генә бетә. Безнең инде эфир вакыты бара, шуңа күрә хәтта кызыграк килеп чыкты. Илнар, сәлам. Сәлам, Венера. Илнар безнең Әпивә фильмында музыкаль директор булды һәм кешеләрнең ачуын чыгарып йөрүче ролен башкарды. Чөнки нигә кешеләрнең ачуын чыгарып йөрүче? Чөнки фильмда бит инде кешеләр җибәргә ярата, теге чәй эчәргә, анда ял итәргә, тем более кызлар, аларга булдарга кирәк, сөйләшергә кирәк анда. Һәм Илнар аларның барысында куып, Күтләренә тибеп, шеметеп, күтләренә тибеп йөрде кешеләрнең. Ул атала икенче режиссер дип ул профессия. Һәм ул бик мөһим профессия, чөнки әгәр теге ачуны чыгара торган икенче режиссер булмаса, фильм 20 көн түгел, 40 көн төшерелергә мөмкин. Син аңлыйсың, әйме? Шуның өчен Илнарны бер кеше яратмый хәзер ул фильмда. Һәм это нормально считается, когда фильмда икенче я режиссер. добился своего. Да. Илнарны гомумән яратмау мөмкин түгел, шуңа күрә дуслар, әлеге сүзләргә җитди карый күрмәгез. Бу кешеләрне бераз белеп, шуңа әйтә алам. Илшат, 20 көн эшләдек дисең, ни өчен шулай әз вакыт куйдыгыз үзегез өчен? Сез үзегез өстеннән йөргә яратасызмы? Нинди сәбәпләр сезне шундый кысаларга кысты? Ни өчен шулай тиз төшердегез? Так. Син мине ишетәсеңме? Ишетәм. Ни өчен шундый кысаларга? Чөнки моның сәбәбе әлбәттә билгеле һәм ул ике сәбәп. Иң беренчесе бу йолдызларны бер вакытта җыеп бер менә шул 20 көнгә җыю хәтта бик авыр эшкә әйләнде, чөнки аларның һәрберсенең гастроле, һәрберсенең ниндидер эшләре и шуның хәллек күләмдәге артистларны җыю чыннан да авыр хәл эш булып чыкты. Беренчедән, икенчедән ул әлбәттә бюджет ягы, то есть әгәр безнең теге җитәрлек бюджет анда булган булса, без җәелеп, сузылып, рәхәтләнеп төшергән булыр идек бу фильмны, әйме? Без инде тырыштык, әлбәттә, ниндидер шундый кысаларга керергә, чөнки шундый кысалар куелган иде. Без әлбәттә авторлар, художниклар кебек. Всё, рәхмәт. Окей, без кысаларга керик. Калса шул дәрәҗәдә озак вакыт инде андый мюзикл төшерелмәгән, бу шул дәрәҗәдә күптән көтелгән вакыйга иде. Инде сузар вакыт беткән иде. Шуңа күрә сез 20 көндә төшергәнсез дип уйладым мин. Карале, менә син гомумән әлегә фильмны төшерер алдыннан үзеңә нинди максатлар куйдыңыз? Шуны сөйлә әле. Мин үземә иң беренче куйган максат ул әлбәттә исән калырга, бу съемкалардан соң. Чөнки бу кызлардан соң исән калырга, чөнки шанслар чыннан да әз иде. Мин аны беренче очрашудан соң аңладым, кайда эләккәнемне, әмма инде артка борылыр
мәл калмаган иде ул вакытта инде теге корабльдән сикереп китеп булмый иде, чөнки мине бәйләп куйдылар дияргә була. Икенче максат әлбәттә без үзебез теләгән кадәр үзебез канәгать булган сыйфатны алганчы эшләргә тырыштык. Авыр булдымы, йокладыкмы, йокламадыкмы, ашадыкмы, ашамадыкмы, әмма безнең шундый менә бу команданың инде бу егетләрнең анда минем Илнарның анда композитор Юрий Федоровның үз планкасы бар, үзенең шәхси планкасы, име? Сыйфат ягына килгәндә. И безнең бу команда белән җыелыбызның көче шунда дип аңлыйм. Без шул планканы төшермичә үзебез канәгать булган сыйфат ясарга тырыштык. Миңа калса иң төп. Димәк, син нәтиҗә белән канәгать дип әйтә аласыңмы үзеңне? Но нәтиҗә белән канәгать булмаган булсам, сез бу фильмны скорее всего күрмәгән булыр идегез. То есть без аны канәгать булганчы мойларга, җайларга, буярга, музыкасын язарга ялтыраттык мөмкин булганчы. Әлбәттә 20 көндә мондый күләмдә төшерелгән фильмның сыйфаты теге ул, ну, әзрәк аксый торган була инде. То есть әлбәттә аны әйбәтрәк. Тиз төшерүлүнең уңай һәм тискәре яклары нинди дип исәплисең? Синең мөгаен узак төшергән вакытларыңда булгандыр. Менә тиз төшерүнең уңай һәм тискәре яклары бер ничәне? Юк, әлбәттә, әгәр фильмны без төшергән булсак 30 көндә яки 40 көндә һәм шундый мөмкинлек булган булса безнең мәсәлән. Син беләсең, теге фильмның выработка дигән әйбер бар, ул көнгә 3 минут яхшы дигәндә бер көн эчендә 12 сәгать сменада фильмның 3 минуты төшерелергә тиеш. Безнең әтипәдә булды көннәр, кайчан без 10-12 минут төшергән көннәр булды. Бу бик жесткий шартлар һәм бик катгый шундый условиялар. Һәм әгәр дә без фильмның 3 кенә минутын төшергән булсак, әзерләнеп бер көн эчендә бу фильм бәлки, ну, чыннан да Болливуд там дәрәҗәсендә бәлки булган булыр, чыннан да шундый проработка белән, шундый сыйфат белән. Әлбәттә, тиз төшерүнең тискәре ягы ул сыйфатка хочешь не хочешь актерларның уенына, хочешь не хочешь ниндер киноляпларга алып бара. Уңай ягы тиз төшерүнең әлбәттә, что син төшерәсең дә, и синең фильм чыга. И все, бу бердән бер плюс. Тиз итеп кенә синең фильм чыга. Монда безгә килеп кушылды. Шулай актерлар да Юрий Федоров, Илшат Сәләм дип язган. Гөлшат Имамиев хәзер халык залдан яза, безгә бик күңелле көлеп үләбез диләр, рәхмәт. Барыбызга да, барыгызга да дип язган. Бөтен съемочный группа әйбәт эшләде дип шулай язганнар. Илшат, менә гомумән соңыннан бит инде төшергәннән соң әллә никадәр үзгәртеп булмый. Синең менә шуны үзгәртәсе килеп, борчылып утырган вакытларың булдымы? Бер эпизодны мәсәлән, сиңа ошамады ул эпизод. Гомумән син икеләнә торган кешеме? Я булмаса, гадәттә сиңа төшерелгән әйберләрең шедевр кебек тоелама бар бит. Шундый кешеләр үзенә ышанган һәм аңа уже төшерелгән әйбер ошый. Алып атмый ул бер әйберне дә. Алып атылган әйберләр күп булдымы? Сер булмаса ниндиләр бар? Әлмәт Сәләм, әлмәттән язылыр. Бу әлбәттә һәр вакыт ниндидер шундый беренчедән фәлсәфи сорау, икенчедән үсеш турында булган ниндидер сораудыр. Мәсәлән, анда 5 ел элек, 6 ел элек мин бу фильмда катнашкан булсам, мин аны там күрүдән яраткан булыр идем, яки ул миңа бик шәп булып күренгән булыр иде. Мәсәлән, без аны 2 ел элек ясадык, 2 ел үтте, ниндидер үсеш барлыкка килде һәм мин аңлыйм инде, без ниндидер моментларны яхшырак ясый алган булыр идек. Гәрчә ул вакытта бүтән сәхнәләр миңа, ну, более-менее адекватный булып тоелды. Хәзер мин аңлыйм, аны бу яктан тартып була, теге яктан тартып була. То есть фильм үз вакытында, үз урынында ясалган булса, һәм һәр кеше анда катнашкан кеше үз максимумына чыккан булса, ул фильм әйбәт булып чыга. Әмма үсеш һәр вакыт бара, һәм миңа калса шуны туктатмаска кирәк. Һәм һәр ясаган фильм елдан-ел яхшырак булырга тиештер дип уйлыйм. Һәм мин нигәдер бик мантыклы, логичный әйберләр сөйлим, как будто бы мин капитан. Очевидно, сама фикер.
Әгәр дә хәзер чыккан икән, димәк аның хәзер вакыты җиткән, шулай бит. Әйе. Үзең син менә бүген диләр, без уйлап чыгардык, аннары инде әзер кешеләр белән ишатка эшләргә туры килде дип. Сер түгел, профессионал булмаган актерлар анда күп. Ничек булды сиңа профессионал булмаган актерлар белән эшләүе? Уңай күскәре яклары нинди булды? Анда әлбәттә артистлар, профессионал артистлар да бар. Әле ул сәләттән генә торамы. Мәсәлән, кайбер кешегә ошарга мөмкин. Мәсәлән, пластилинны ничек тели шулай бөгергә мөмкин бит шуңа. Илшат, бу җирдә кызык булыр иде, чөнки синең тавыш югала. Дуслар, зинһар өчен языгыз әле, тавышны ишетәсезме, юкмы? Һәм Мин тегендә кергәнем шигырь ди башладылар. Шигырь диләр. Миңа иң мөһиме тавышны Актерлар белән эшләгәндә үзеңне күрергә. Менә монда начаррак тота Илшат, инде яхшырак. давай кергәндә шигырь. Анда менә шундый эпичныйрак бер нидә чыктың син, сезнең подъезд ахыры. Анда бик шәп иде. Нәмләнчик. Монда да яхшырак. Дуслар, языгыз, бәлки миңа гына шулайдыр. Монда яхшырак. Әйе, тыңлыйм. Актерлар эшләгәндә, әлбәттә, иң теге профессионал булмаган актерлар белән эшләүнең плюсы аларның юк шаблоннары, мәсәлән, син шул канал актерлар белән яки икенче актерлар белән эшлисең, аларның 30 ел буена, 40 ел буена ниндидер җыелган шундый бер сондыклары бар. Сен әйтәсең икән, шундый сәхнә, шундый эмоция, син шуны кичердең. Аларның коп шаблон. Күп очракта актерлар шул шаблоннардан китә алмый. И ниндидер шундый булышчага искусственность барлыкка килә. Ясалмалык турында сүз бар. Шулай театраль актерларның. Илшат, монда видео әзрәк тукталып кала. Шуңа күрә Давай нам да барам. яхшы. Профессиональ булмаган актерлар белән эшләүдә иң кызыгы что алар свежий. Аларның ниндидер теге карашлары юк, шаблоннары юк һәм син кайберләрне авыр нәрсәдер кичерергә, әмма син аларны барып җиткерә аласың икән шул кичерешләргә. Алар ниндидер бик кызыклы эмоциялар, син көтмәгән ниндидер эмоция бирергә мөмкин һәм син инде аңлыйсың, син килеп чыгамы, килеп чыкмый, этәреп җибәрәсең анда, уңгарак, сулгарак, тирәнрәк или төпкәрәк или өскәрәк йөздереп чыгарасың. Калыпланмаган кешеләр шулай бит. Әйе, калыпланмаганда бу бик кызык тәҗрибә на самом деле. Профессиональ булмаган актерлар белән эшләү, кайбер режиссерлар шуннан да ярата менә шулай урандагы кешеләр белән фильм төшерергә һәм аларның шуннан да профессиональ прокат, теге фестивальный фильмнар чыгымда шундый кешеләр белән. То есть не обязательно профессиональный актер булу кинода уйнау өчен димәкче булам мин. Эшеңдә әгәр энергиясе бар икән кешенең, әгәр аның не шаблонный мышление, әгәр ул теге үзен ишетә ала икән, то барда булып чыга гадәттә. Илшат, гомумән әгәр дә фильмны алсак, син хәзер әйтә аласыңдыр инде эшләп бетергәч бигрәк тә кем өчен бу фильм? Менә нинди аудиторияны күз алдына китердең син? Менә шуны карап утыручы кешене тасвирла әле. Кем өчен бу фильм? Менә мин бер кешене дә үпкәләтәсем килми. Әмма бар бит менә мәсәлән Фирдус Тимаевның тыңлаучы 500 мең кеше аның Инстаграмына язылган, әйме? Әйе. 500-гә якын. 500 меңгә якын. Әйе. Әйткәндә без аларны махсус шуның өчен төшергән, шулар өчен дә шул 500 мең кеше өчен төшергән Фирдус Тимаевның подписчиклары өчен. Һәм икенче 500 мең кеше ул Илшат иртәгәдән язып чыгырлар. Илшат әлеге фильмны төшергән Фирдус Тимаев подписчиклары өчен дип. Ни өчен алар? Ни өчен нәкъ менә шул җыр яратучы бу иң төп максатларның берсе. Менә безнең халык бит концертка йөргә ярата, әйме, татар халкы анда Фирдус булсынмы, Ришат булсынмы, анда Элвин булсынмы, менә аларга җырларга кирәк, аларга күңел ачарга кирәк, аларга теге моңсу ниндидер. Бу просто безнең менталитет ниндидер. Без теге инди фильмнары карап үскәнгәнме, бу яратабыз җырларны, яратабыз үзебез дә җырларга, тыңларга, ниндидер шундый кешеләргә карарга. Башта җырларга, аннары җырларга.
Әйе, менә бу фильмда без җиде шундый артистларны, теге аларның яраткан артистларын һәм бергәләшеп аларга мөмкинлек бирәбез җырларга да, еларга да, ниндидер уйларга да, ниндидер идеялар өстендә дә уйларга һәм тирәнәяргә үзләренә ниндидер шундый кызыклы мәхәббәт хикәясенә концентрироваться итеп карарга мөмкинлек бирәбез һәм бу в идеале менә бу менә бу йолдызларның тамашачыларына ниндидер альтернатива, то есть концерт кына түгел, кинога барып, концерт та карау, кино да карау һәм җырлап та алу, Җырлап та һәм җырлап та алу. да, моңсуланып та алу һәм бөтен спектрны без тотырга тырыштык һәм бу шундый продюсерский ход инде Миләүшә Ләбибовның да, мин дә аның белән килештем, что без менә бу эстрада тамашачыларын кинога өстерәп китереп карау. Да, чөнки безнең барыбыз белгәнчә татар фильмына йөрүчеләр бик әз, алар юк диярлек һәм бу безнең өчен проблема, чөнки без бу индустриядә эшлибез. Әле Илшат, ничек син шулай дия аласың? Әле безнең татар фильмы кадәр юк та алай дип әйтергә, йөрүчеләр юк. Әле хәзер эфирлар башлана гына бит, әле хәзер прокат башлана гына, шуңа күрә без соңыннан гына әйтә алачакбыз. Бәлки әле ябырылып бөтенесе килерләр. Пессимист булмыйк, шуңа күрә. Без бик ышанабыз, чөнки без бөтен менә biz bu film bilan chindan da Менә хәзер яхшырак ишетеләсең. butun nuqtalarni qo'yib qaradik mana bu filmda. Onda yulduzlar da bor, onda jir da bor, onda drama da bor, onda komediya bor. Bik yaxshi yumor bor, drama bor, komediya bor, onda bor yulduzlar, onda bor Firdus, onda bor Elvin, qavatli qiziq turibsiz. Bu син салат рецептта әйткән кебек, татар халкына теге ничек дип иҗади салат. Җырмың, Элвин, Фирдус Тимаев, кызлар, матур җырлаучы, үзләре дә гүзәл, сәләтле кызлар. Карале, әмма эшләүдә урында иң авыр нәрсә булды синең өчен һәм бәлки берәр эпизод иң авыр кайсы булды? Иң узак төшерелгән бәлки менә шушы 20 көн эчендә. Иң авыр әйбер фильм төшергәндә ул һәрвакыт нәрсәдер килеп чыкмыйдыр сыман дип уйлау. Менә бу иң куркынышы. Когда син уйлыйсың, что менә бу сәхнә не идет, вот ул барып чыкмый, аның юк энергиясе анда юк, то ли анда драма юк, то ли анда юк комедия, то ли кызык та түгел, моңсу да түгел, вот никакой. Именно шул иң куркынышы, что син когда аны аңлыйсың, что бу сәхнә вообще бармыйчак, то кая ул күрсәтеләчәк, кайда ул булачак һәм син шунда килеп төртелгәч, менә нервничать итә башлыйсың, чәчләрең коела башлый, еще анда артта 9 кыз анда кычкырып нәрсәдер сөйләшә, и вот шундай нервлана башлаган моментлар 1-2 штук булды. Бүтән очракта һәрвакыт фильм чыгу ул әлбәттә зур бәйрәм. Әлбәттә зур бәйрәм һәм син әйтә аласыңмы инде, менә хәзер мин ничек шәп мюзикл төшерү рецепты беләм дип әйтә аласыңмы син? Әйтик, хәзер сиңа менә икенче мюзикл төшерергә әйтсәләр, менә беренче өйне җиткергәндә бит бер кеше дә дөрес җиткерми әйтә инде, икенчесен җиткерсәм өйне менә яхшы итеп җиткер идем диләр. Менә шуның кебек син әйтә аласыңмы, хәзер беренче мюзиклдан соң икенчесен мин дә төшерә беләчәкмен дип. Ну беләчәкме түгел, инде беләм ничек төшерергә кирәк. Юк, без шундый фильм. Ишетәсеңме? Ишетәсеңме син? Ну, әлбәттә прокат күрсәтә, чөнки тамашачылар Монда язганнар, әпипә 2-не яза башлыйбыз, әзерлән Илшат дип язганнар. Булырга насыйп булсын. Илшат, мин начар күрәм сине, начар ишетәм. Никтер тукталды, дуслар, языгыз әле, син һәрчә туктады. Илшат, начар ишетелә, нигә гына шулаймы, дуслар, языгыз? Ишетелмәде, яңадан. Монда югала безнеңдә. Мин ишетәм. Можно штаб, я прошу. Тагын 1-2 сорау гына калды. Так, монда начар тота нигәдер. Моннан чыгар мөмкинлек юк әле съемкадан шул сәбәпле.
Менә монда инде сораулар килә, кайчан интернетта күреп булачак эпипияне, улдарак язлар кайчан ТНВда күреп булачак эпипияне дип. Интернетта бәлки без аны берәр платформага куя алырбыз. Мәсәлән, әлбәттә теге әлегә бушка түгел, чөнки без аның өчен төшермәдек, без хотим бу әдипә аша, мәсәлән, аңа юнәлтелгән акчаларны кире кайтарып карарга, чөнки прокат өчен төшерелгән кино буларак. Һәм бәлки там Миләүшә Ләбибовна уйлар һәм платформаларында чыгар. Тагын ишетми башлады. Монда начар та бит, брат. Бөтен дөнья шулай эшли, шуңа күрә кайчан да булса без анда килергә тиеш, шулай бит. Әйе. Сорауга җавабын гына ишетә алмадым. Инде икенче мюзиклны ничек төшерергә кирәген беләм дип әйтә аласыңмы? Ничек нәрсәне әйтә аламмы? Ничек икенче мюзиклны ничек төшерү рецептын инде хәзер беләм дип әйтә аласыңмы? Икенчесен булсам, хәзер инде төгәл беләм дип. Икенче югалдың син мизгелдә. Икенче мюзикл рецепты бик гади, аны акчага төшерергә кирәк. Бу бик гади рецепт. Просто анда кирәк, әлбәттә, адекватный бюджет, чтобы анда булды объем, чөнки инде шул берүк, мәсәлән, бу дәрәҗәне кабатлаудан бернинди мәгънә юк, мондый дәрәҗә бар, мондый дәрәҗә безнең бар, без аны хәзер күрсәтәбез тамашачылардан алабыз обратный обратный отчет түгел, да, обратный не алсак, обратный связь алсак, һәм без аңлашакбыз, кайда безгә алга барырга, кемгә нәрсә ошый. То есть без үзебез өчен төшермәдек бит аны. Һәм фестивальләр өчен төшермәдек, тамашачы өчен төшердек, шуның өчен тамашачы безгә әйтер мөгаен. Ничегрәк, аңа тагын да кызыграк булыр иде. Әлбәттә, без мөмкин тирәнәергә һәм мөмкин без ниндидер бик объемный продукт ясарга. Илшат, менә бу сорауда һичшиксез мин бирми булдыра алмыйм. Әлбәттә, режиссердан беләсе килә, ул нәрсәләр белән илһамлана икән, чөнки шундый тренд хәзер күпләр чит илдә дә мюзикллар төшерәләр, фильмнар төшерәләр, Отверженныйдан башлап, La La Land, Звезда родилась, Rocketman һәм Rhapsody һәм башкасы менә супер популяр фильмнар төшерәләр. Шулай бит. Менә синең өчен русларны кыналсак, Стилягин әйтсәк тә була, шулай бит, менә яхшы төшерелгәннәр арасында. Синең үзең өчен, мәсәлән, эшлекне әйтә аласың, менә кемнәр синең өчен үрнәк булып тора һәм чыннан да супер дип әйтергә була, кемнәр илһамландыра һәм өйрәтә сине, менә аларны карап өйрәнәсең. Дөресен әйткәндә, иң илһамландыра торган әйбер ул әлбәттә кешеләр, чынбарлык һәм дөнья. Аннан да кызыграк әйбер, дөресен әйткәндә, беренчектә бер кайда табып булмый һәм бернинди фильмда сиңа чынбарлыкны алмаштыра алмый. Шуның өчен ул һәрвакыт ниндидер яңа нейронный элемтәләр башта, алар барлыкка килә, ниндидер яңа кешеләр белән, яңа очрашулар белән. Ансын аңладым, миңа синең менә беләсе килә, сиңа нәрсәләр ошый икәнен, шушы фильмнардан чыгып барыбер синең турында күз аллау була бит тамашачылар өчен дә. Менә үзең өчен кайсыларын аерып әйтә аласың? Бер Дөресен әйткәндә, миңа ошаган әйберләр белән бу әтипәнең бернинди элемтәсе юк, дөресен әйткәндә, чөнки мин үзем шәхсән бу тематикадан бик ерак кеше. Мин ул җырчыларның, мәсәлән, бер генә җырында ишеткәнем юк гомеремдә дә вообще. Бәлки ишеткән бардыр инде кайдыр. То есть мин аларны белми идем съемка хәллек. Мин гомумән эстрададан, популяр музыкадан бик ерак кеше. Мин эстрадный концертлардан бик ерак кеше. Дип әйтәме, кичә генә клиплар төшерүче, клипмейкер әйтәме әлеге сүзләрне, Илшат? Күпме клиплар төшергән кеше? Сез мин клипларны кемгә төшерәмсең? Мин андый кешеләргә төшергән клипларны. Илшат, әгәр иртәгә әйтик, бер инвестор килә дә сиңа әйтә, Илшат, менә сиңа энный бюджет, менә зинһар өчен төшер чираттагы менә фильм яки мюзикл, нәрсә турында булачак ул? Чираттагы дигәч нигә син пауза ясадың?
Чираттагы дигәч нигә пауза ясадың? Син чираттагы фильм дия соранга бетәсез Musical дип әйтәсе идем. Аннар уйладым фильм, бәлки musical булмас ул. Чираттагы Слушай, musical, әлбәттә. хәзер синә musical көтәргә мөмкин. Әлбәттә мин аны уговорю сыйфатлы, тирән мюзикл ясарга. То есть бәлки ул комедия формасында булыр. Нәрсә турында, кем турында булыр ул, мәсәлән? Бәлки ул кемдер турында булырга мөмкин. Бәлки Хиса Юсуф турында мюзикл, а? Или анда яки Саксык, ананда Нурбәкләр йөриләр. Нитеп тирән әйбетләр инде. Бәлки Саксык мюзикл ясаргадыр. Ул гомумән нинди теманы алып, аны миңа әлбәттә кызык теге тирән мәгънәләре булган, тирән слойлары, многослойность, чтобы, тамашачы өчен дә ниндидер эчтә генә ятмады анда. Тирән сай гына күлдә үк түгел, тирән елга яки диңгез, океан булсын. Безнең эшләгән эшләребез, алар үстерсен безне. Булмаячак синең шулай бит, чираттагы musical булса, ул попса турында булмый. Алла сакласын дип әйтик. Сез дә Чөнки әйтеп монда куйгызлар. инде көтәләр APP2-не көтәләр. Менә монда язучыларны әгәр дә укысаң, һәм сораганнар мюзиклны эшләүдә никадәр кеше катнашты дип язганнар. 70, 80 актерлары белән йөзилде. Фанала, машалла. Ишат, инде шундый мөмкинлек бар, закрытый показда шулай эшлиләр иде бит. Гадәттә кинотеатрда чыгып режиссер бер сүз дә әйтә алмый фильмны карау алдыннан. Менә фильмны карау алдыннан мөмкинлек бар синең тамашачыларга мөрәҗәгать итәргә. Нәрсә әйтер идең аларга? Кем өчен әлеге фильмны өчен карарга тиеш? Белмим, үзеңнең нинди сүзләр әйтер идең? Рәхим ит. Иң мөһиме барып җитәргә кинотеатрга. Бу иң мөһиме. Мин в каком-то смысле инде теге ниндидер тәҗрибәгә таянып, без аны күрсәттек бер 15 тапкыр төрле шәһәрләрдә, төрле халыкларга, төрле континенттагы кешеләргә. Мин әле күрмәдем ләззәт алмыйча калган кеше. Чыннан да ләззәт алмыйча калган кеше, канәгать булмаган кеше безгә күренмәде. Сезгә иң мөһиме барып җитәргә бу фильмга һәм безнең иҗат җимешеннән үзегезгә дә ниндидер настроение алып китәргә. Чыннан да без бик тырышып эшләгән фильм, үзебезнең мәхәббәтебез белән эшләгән, үзебезнең тырышлык белән эшләп караган һәм артык теге тирән булыр дип уйламагыз. Просто расслабьтесь. Что дип әйтәләрме? Просто расслабьтесь. Братцы, И расслабьтесь. получается удовольствие. Да, и получайте удовольствие. Это единственное, что вы сможете сделать на этом фильме. И миңа калса, аннан башлап китү, менә шундый безнең татар фильмнарының зур экранга менә мондый формат белән чыгу, миңа калса бик әйбәт. И аннары тамашачылар безгә ышана башлап, менә шундый була, тегеләй була, кызык була, тирән дә булыр. Аннары килә алга таба без инде тирәнәтә дә алырбыз, бүтән тирәнрәк әйберләр турында да бергә сөйләшеп, бергә гәпләшә алырбыз. Һәм бу бик прекрасно, что без яшибез, аннары үлеп китәчәкбез, барыбыз да, Алла берсә, барыбер все равно. Поэтому давайте вместе, классно. Фильмнар калачак дисеңме? Да. Ишат, рәхмәт сиңа әңгәмә өчен, шушындый съемочный площадкадан, хәтта шушы үзеңнең хезмәттәшләрең белән дә таныштырдың. Озак көтәргә туры килде. Кайбер тамашачылар соңыннан карарлар инде безнең әңгәмәбезне. Тагын бер катнашучысына премьера белән, бөтен командагызны сезнең котлыйм әлеге премьера белән уңышлар телим. Дәвамлы булсын. Балташтан әтием кушылды, сәлам әтием. Сәлам, Балташтан кушылучылар бик күп иде. Сәлам җибәрәбез әтиңә дә. Һәм барыгызга уңышлар теләп, эшне төгәллибез. Алга таба да күрешүләр насыйп булсын. Иртәгә безнең тагын бер туры эфир, дуслар. Сезне көтеп калам кичке сәгать 8-дә. Саңа калмагыз. Ижат, исән сау. Рәхмәт, Венера. Пока. Сау бул. Пока. Рәхмәт. Дуслар, сезгә рәхмәт әйтәсем килә. Ишатны шулай озак көтүегезгә. Күпләр менә югалды. Шулай да мин уйлыйм, алар соңыннан карарлар әлеге эфирны. Чөнки бик күп кызыклы мәгълүматлар бирде безгә Ишат. Үзегезнең шәһәрегездә премьераны белешегез. Татар
кино аккаунтында, сайтында мәгълүматларны сез белә аласыз. Бүгенгә без сезнең белән саубуллашабыз. Иртәгә шәп эфир шулай булачак. Ике шәп актриса белән көтеп калам очрашуны. Бүгенгә хәерле кичләр һәммәгезгә дә.